күңелләрендә патриотик хисләрен, гражданлык хисләрен арттыра һәм илһамландыра дип әйтергә. Бүгенге темага килгәндә, бу безнең тарихыбызда бик мөһим дата. Чөнки Кырым белән Севастопольнең Россия Федерациясына кайтуына 10 еллык юбилей. Балалар инде бу үзләренең тарихларын белергә тиештер дип уйлыйм. Бу мондый чаралар бик кирәк, чөнки тарихын белмәгән кешенең киләчәге юк дип уйлыйм. 1980 елда безнең Екатерина II Крымны Россия империясының составына кергән. Темы инде ул безнең бабаларыбызга, тарихыбызга, безгә карадык бит инде Крым сугышы турында, Севастопольны саклау турында карадык. Бит аларның бабалары моннан йөзләгән еллар элек үзләренең гомерләрен шул шәһәрләр, шул ярымутраулар өчен биргәннәр. Туган җирне ярату ул тарихны белүгә бәйләнгәндер дип уйлыйм. Бик бай тарихлы регион дип әйтик инде. Анда бурынгыдан элек-электән скифлар башта яшәде, аннары греклар килделәр. Шуннан соң безнең бурынгы Кубрат хан да анда яшәде дип әйтик була. Аннары монголлар килгәннән соң Кырым ханлыгы булды. Узак кына зур өлеш керткән Кырым тарихына. Һәм инде 18 гасыр ахырыннан Екатерина әби патша дип әйтик инде Кырымны Рәсәйгә кушты. Дәрес вакытында без видеороликлар карадык, уеннар уйнадык, интерактив биремнәр дә булды. Миңа аеруча Кырымның һәм Севастопольның матур урыннары шады видеолардан күреп, без анда тарихта булган вакыйгаларны һәм аларның даталарын да чагыштырдык.